Hayırlı günler, hayırlı kişiler. Bugün bu şişe dip atalgan hikayemni okurga buldum. Әмма, қадірлі достар, әлеге хикиемні оқығанчы, өзім үшін қадірлі бір хатире белән уртаклашырга телим. Күпләрегез мәрхүмә язучыбыз Гөлчәчәк апа Галиева исемен ишетеп яки китапларын укып беләдер. Әгәр дә әсәрләрен укыганыгыз булмаса, Тулгак, Казабану исемле хатын-кызлар язмышын тасвирлаган әсәрләрен, китапларын укырга киңәш итәм. Бу шише дигән әлеге хикаям шәһри Казанда басылгач, язучы Гөлчәчәк апа Галиева олы башым кеше итеп редакциядән мине юллаткан. Мин инде ул вакытта шәһри Казан газетасыннан киткән идем. Гөлчәчәк апа үзе авыру сәбәпле бара алмаган. Шунлыктан ирен редакциягә җибәрә һәм үз куллары белән язган мәкаләне тапшырта. Ләкин ни сәбәпледер, бәлки мин инде эштән киткәнгә күрә, Гөлчәчәк апа язмасына газетта урын табылмый ул вакытта. Шуңа карамастан, тынгысыз җанлы язучы апа ярты юлда тукталып калмай. Барыбер мине юллатып таба. Дөресрәге, хатын миңа элеккеге хезмәттәшләрем аша тапшырырга иреште. Гөлчәчәк апаның миңа атап язган язмасын, хатын хикәядән соң укыйм. Ә хәзер рәхим итеп, бу шише хикәсен тыңлагыз. Бу шише. Хикәя. Автор Айзрә Гәрәева Акчура. Эпиграф. Аллаһ кешеләргә берничек тә зулым итмәс. Ләкин хуҗага карышып, кешеләр үзләренә зулым итәрләр. Юнус сүрәсе 44-нче аят. Идәнгә килеп төшкән бу шише сайгак буйлап дыңгыр-дыңгыр читкә тәгәрәде. Тормыш сукмагыннан нәрсәдәндер качып котылырга теләгәндә, күңелен бушлык сарган әдәм йөгердемени. Шешегә текәлгән исерек хатын үз алдына сәер сөйләнүен дәвам итте. Бик күп әдәмнәрне яраткан кебек, миңа да җан биргәнеңне исеңә төшер. Ха, көтеп утыр, ишетер. Барыбер сиңа әйтәм, язмышыңнан гарык. Кеше үз язмышына үзе хуҗа дисеңме? Әкият сөйләмә. Нигә соң алайса рәхәтләнеп яшәргә ашкынган кемнәрдер аварияга эләгә дә дөнья белән кушаша. Шул ук вакытта дөньядан тәмам туйган икенчеләр 2-3 тапкыр асылып та үлә алмый интегәләр. Әйе, баралар, укыдым газетләрдән. Нигә шулай? Чөнки язмышлары җибәрми. Шушы бер мәгънәсез тормыштан ышкынырга ирек бирмисең, ә? Синең уйлап чыгару сәләтеңнең игеш-йөге юк анысы. Исең китәр. Җир шарында ни кадәр кеше яшәсә, шул кадәр язмыш, ә? Уйлап кара. Әле кәефең булганда җүнлерәк язмыш язасыңдыр. Ачуың чыкканда туганнарга килделе киттелене сырлый торгансыңдыр. Ха, шулай булмаса, без барыбыз да бәхетсез я бәхетле генә булыр идек. Язмыш язу синең кулда. Килешәм. Бу хукукны үзләштерергә берәүнең дә көче, батырлыгы җитмәячәк. Без бит синең кулыңдагы мискеннәр. Тик нигә син шуны белә торып, кәефең юкта язган язмышларың турында онытасың? Нигә аларны күрмисең, ишетмисең? Син ташлаган бәндәләр белән җир тулды бит. Ишек шакыган тавыш хатынны әллә нинди тузга язмаган сөйләнүләреннән бүлде. Нинди авыл кешеләренә хас булмаган ишек шакып тору галәмәте бу? Булдырда басып торган әрсез алып сатар өйгә генә түгел, бөтен ишек алдына ишетерлек итеп кычкырды. Өйдәгеләрме? Аннары сорауына җавап көтеп тормый өйгә үтте. Идәндә аунап яткан шише чит кеше аягына эләгеп, бу юлы бөтенләй башка тарафка тәгәрәде. Алып сагыттар аны ялт кына эләктереп алды да өстәл астына тырып куйды. Хатынның исерек хәлдә булуын әле сизмәде, әле игътибар итеп җиткермәде. Йомышын әйтергә ашыкты. Тире җыям мин. Тирең юкмы? Биясен аз түләмәм. Хатын аны тыңлап торды да авыз чите белән генә көлеп куйды. Бар? Тире генә калды да инде. Алып сатарның күзләре ялтырап алды. Тышкан электригә җыенган песи диярсең. Тизрәк сорарга ашыкты. Ничәүсең? Берничә булса бигрәк әйбәт булыр иде. Берәү генә шул. Ярый, берәү дә җитә. Барыбер тик ята торгандыр әле. Эшәкләнеп, бозылып бетмәсен. Алам дип торучы булганда сатарга кирәк. Күпме? Хак сорыйсың. Теләсәң бушка да бирә алам, чөнки минем өчен ул сукыр бер тиен дә тормый. Алып сатар җирәнү катыш кызгану хисе аша хатынга сынап карады. Шактый исерек кеше белән сөйләшүе башына барып җитте ахыры.
Исереклегеннән файдаланып, тиреләрен акча түләмигенә алып чыгып китергәме әллә? Барыр берни аңларлык хәлдә түгел. Әрсез кеше булса да, алып сатарның мондый начар эшкә кулы тартмады. Бар нәрсәнең дә бәясе бар, диде ул. Әнә теге синең өчен бер кирәге калмаган буш шешәнең дә хакы билгеле, дип өстәде. Аннары авыр сулап алды да, вакытым булай да аз, әле күрше авылны да урап кайтасы бар. Тиреңне сатсаң сат, сатмасаң китәм, диде. Ха, куркытты. Юлыңа ак җәймә, сат имеш. Мин үземнең тиремне, тәнемне бушка биреп тә котыла алмыйм, җаныкаем. Шунда гына ир хуҗабикә белән икесе ике нәрсә хакында сөйләшүләрен аңлап алды. Аның ачуы килеп китте. Артсыз урындыкны тартып китерде дә, хатын кашына утырды һәм тавышын шактый күтәреп кызу-кызу әйтеп ташлады. Син үзең нәрсә сөйләгәнеңне ишетәсеңме? Бу дәрәҗәгә төшәрлек ишеләр димени? Хатын-кыз аракыга бер ияләшсә, тиз генә котыла алмый. Булай бозылып китсәң, алга таба нишләрсең? Белмим. Өстәлдәге берничә кәсәне күрде дә, шуларга ишарәләп сүзен дәвам итте. Әле бәйрәм итәргә иштә тапкансың икән. Булай күңеллерәк инде ул. Хатын-кыз эченнән сөйләнде. Авыз эченнән мыгырданды. Дус хатын киләм дигән иде. Килмәде. Сөйләшеп утырырбыз дип чакырдым. Алла ташлаган бәндәне кемнең күрәсе килеп торсын. Шуннан мин әйтәм, булмый бу булай. Мин кемнән ким? Килмәсен, кирәге дә юк. Бер ярты таптым да бушаттым, җиңеләп киттем менә. Исерек хатын сүзен тыңлап утырсаң, ун тире дә җыя алмассың, ашыгырга кирәк. Ир шулай уйлады да кинәт кенә урыныннан кузгалды. Аның җыенуын күргән хатынның күзләре дымланды. Сазга батып барган кеше салам бөртеген күрсә дә шуңа тотынып чыгарга тырыша диләр бит. Ул дымлы күзләрен алып сатарга төбәп, "Нигә китәсең?" дип сорады. Бу аның көтмәгәндә ялгызлыгын бүлгән әдәмне кем икәнен дә белмичә җибәрергә теләмәве иде. Хатын күп уйлап тормыйча урыныннан торды. Әмма чайкалып китеп кире утырганын сизми дә калды. Алып сатар көлеп, "Мине озатырга кирәкме?" дигән булды да, кызу-кызу атлап чыгып китте. Тик ерак китә алмады. Нигә китәсең? Нигә китәсең? Нигә китәсең? Әлеге сүзләр әле бала, әле йыламсыраган хатын тавышы булып яңгырады. Бәгыренә үткән сорау кабатлана түгелме соң? Моннан берничә ел элек булган хәл исенә төште. Аңа бичәсе белән арылырга туры килде. Бала әнисе янында калды. Соңыннан аның дымлы күзләрен мөлдерәтеп, "Нигә китәсең?" дигән соравы бәгырен кисеп үтте дә хәтеренә гомерлеккә уелып калды. Эх, китмәс иде. Бер генә минутка да баласыннан аерылмас иде. Әмма Сабига әнисенең бүтәннеке икәнен, суд баланы әнкәсенә калдырырга хәл иткәнне ничек аңлатмак кирәк? Тагын дымлы күзләр, тагын шулык сорау тагын китеп бара. Бу юлы аңа әллә нәрсә булды, аяклары атламас хәлгә килде. Гомерендә беренче тапкыр күргән исерек хатыны баласы белән чагыштырып тора түгелме соң? Булай уйлау үзе бер мәгънәсезлек бит. Ләкин сораудан ничек качарга? Каян көч табарга? Ул күңелендә туган икеләнү хисен җиңеп, кире өйгә таба атлады. Әйтерсең, "Нигә китәсең?" дигән сорау ике җан арасын күренмәс җепләр белән бәйләде. Дөресрәге ирне саламга әйләндерде. Алып сатар кире өйгә кергәндә, хатын эчми-эчмәгәнгә күрәме, күңел булгануына түзә алмый газаплана иде. Озакламый бөтен ашаганын, эчкәнен тышка чыгарды. Ир аны җилтерәтеп диярлек юынгыч янына алып килде. Теләге хатынны аз гына булса да кеше рәтенә кертү иде. Салкын су белән кулларын, битен юды. Тегесе бөтенләй диярлек карышмады. Шактый йончыган, хәлсезләнгән иде. Алып сатар диванга илтеп салгач та йокыга китте. Тузып баручы авыл өйләренә җанга рәхәтлек бирүче җылылык хас. Шактый еллар шәһәрдә яшәүче ир әлеге җылылыкны бик тансыклаган иде. Шул җылылыкны тоеп, тире җыясын онытып диярлек рәхәтлеккә йөзрәп утырганда, аның күзе диварга эленгән ак яулыклы әби фото сурәтенә төште. Балалары ясаткандыр инде. Хәзер менә шушы әби өйен буш аракы шешәсе аунап ятканын күрсә, ни әйтер иде икән? Хатынны Алласыз бәндә дип сүгәр иде мөгаен. Кыланмышларыңны берни белән дә аклап булмый. Бер сабырлыгыңны югалтсаң, гомер буе үкенерсең дияр иде. Әнә аның күңелендәге сабырлыгы фотосындагы күзләрендә дә күренә кебек. Берникадәр вакыттан соң ирне уйларыннан бүлеп, хатын йокысыннан уянды. Хәле бик шәптән булмаса да шактый айнырга өлгергән.
Таныш түгел ирне күргәч, үй хуҗасының кардәшедер дип уйлады. Шушындый халәттә булуына кыенсынып кына гафу үтенде. Алып сатар дөресен әйтеп биргәч, шикләнә калды. Бу кеше тикмәгә генә йөрмидер, а? Ул арада алып сатар аның кулына кәсә китереп тоттырды. Каты итеп ясалган суык чәй зиһенен ачып җибәргәндәй итте. Көпә-көндез кешедән куркып утыр инде, а? Юкка шикләнә. Юньсез әдәмгә охшамаган бу. Алып сатар хатының чәй эчеп бетергәнен көтте дә, йомшак тавыш белән үз итеп соравын юллады. Ничек хәлең? Начармы? Biraz яхшыракмы әллә? Тавышында кайгыртучанлык ачык сизелде. Ишеп жанын юата алмаган кешегә мондай мөнәсәбәт җитә калды. Аңа каршында беренче тапкыр күргән түгел, ә бик тә якын кешесе утырган төсле тоелды. Шулай да ул моны сиздермәде. Алла ташлаган бәндәнең хәле тиз генә яхшырмас, өметләнмә дә. Ир кабатчы ясады. Бу юлы үзенә дә. Хатын аның шулай чит йортта үзен иркен тотуына төрттерергә уйлады. Син үзең дә кебек, а? Алып сатар бераз елмайды да, синең ясаганны көтсәң көн үтәр, әле миңа түгел үзеңә дә ясап ишәр хәлең юк дип куйды. Хатын аның җавабын әле ишетте, әле ишетмәде. Ул өстәл аягы янында басып торган буш шешәгә текәлеп тынып калган иде. Аның хәрәкәтсез күз карашында өметсезлеккә бирелгән җаны чагылгандай тоелды. Ирне сискәндерердәй сүзләр яңгырады. Буш шешә, мин инде ул. Алып сатар сүзсез калды. Хатынның исә күңеленә җыелган ачуы тышка ташыды. Дөньям бушлык эчендә. Анда ни дуга, ни мәхәббәт, ни өмет юк. Алла ташламаса мин мондай хәлгә төшмәс идем. Бала табудан мәхрүм итәрлек булгач, ни өчен ул мине хатын-кыз итеп яраткан? Бу мизгелдә баласы була торып та баласызлык сагышын үз башыннан кичергән ир хатын халәтен җаны белән тойды. Шырасызлыктан гаҗиз булган хатынны юатырга теләп кочагына кысты. Ачуы сүрелгәнне сабыр гына көтеп алды һәм бераздан: "Ничек болай килеп чыктысың?" дип сорыйсы итте. Әле яңарак кына кыза язмышын каргаган, сүккән хатынның башы аска иелде. Бөтенләй тынып калды, елаудан ук туктады. Алып сатар, тинтәк баш, кешенең авырткан урынына кагылдың бит, сорамасаң, белмәсәң дә ни булган? Дип үз-үзен битәрләргә керешкән иде, хатын телгә килде. Аварияга эләгеп изелдем. Рәхмәт инде, аягыма бастырдылар. Авырткан җиремдә юк хәзер. Дәваладылар. Юлда ашыктым. Аннары докторлар ашыкты. Аннары ир дә ашыгып китте. Хатын тынып калды. Алып сатар нәрсә дияргә белмәстән, әле дивардагы ак яулыклы әбигә, әле идәндәге буш шешәгә, әле хатынга карады. Һәм шундый сүзләр әйтте. Бөтенләең белән Алласыз бәндәгә генә әйләнә күрмә. Югыйсә, сине берәү дә аклый алмас. Башка сүз әйтә алмады. Хатын исә, әйтерсең аның белән ризалашып, башын түбән иде. Хикәя тамам. Ә хәзер Гөлчәчәк апаның хатын кыскача укып үтәргә булдым. Ул хикәягә бер кайтаваз, шул ук вакытта бер нәсихәт булыр дип уйлыйм. Гөлчәчәк Галиева, язучы. Шәһри Казан газетының 22 май санында буш шешә дигән хикәягә күзем төште. Хикәянең исеменә күрә микән, укып та торасы юк, күңелләрне тамам гарык иткән эчкечелек турындадыр инде дип уйлап куйдым. Юк, исеменнән бигрәк әле укымас борын гайрәтне чигереп торган, чәче башы тузгыган, лаякыл исерек хатын-кыз рәсеме һәм шешәгә текәлгән исерек хатын дип башланган җөмлә булды. Ир затларыбызның ишүчелеккә бирелүенә, исергәч теләсә ни кылануларына ияләшеп беттек бугай инде. Ә менә ни аяныч, тар хатын-кызларының бу шөгыльләрен тормышта очраткаласак та, аларның әрсезләнеп әдәбиятыбызга үрмәләүләрен күрәсе дә, кытасы да килми. Ниндидер канәгатьсезлек белән гәзитне яптым да, үз эшем белән бакчага чыгып киттем. Шулай да нишләп әле үз гадәтемчә хикәянең авторы белән кызыксынмадым дип кире кердем. Карасам, Айзирәк Гәрәева. Яхуда, бу исем миңа таныш кына түгел, хәтта якында. Моннан 6-7 еллар элек үзем өчен бик кирәк булган медицинага бәйле кичкенә генә бер язмасы һәм гүзәл исеме белән күңелемә һич онытылмаслык булып кергән Айзирәкме син? Әгәр шул Айзирәк булсаң, бәлки әле хәтерлисеңдер, кайбер язмаларыңнан соң үзеңә шалтыратып,
Жылы сүзләремне дә әйткәле идем шикелле. Ләкин безгә никтер очрашырга туры килмәде. Ә соңгы елларда синең мәкаләләреңә дә юлыкмадым. Ни генә булса да, син шул гүзәл исемеңә лаек акыллы, сылу, шибәр һәм яңа гына эшли башлаган яшь журналист кыз буларак хәтеремдә калдың. Инде миндә бик матур тәэсирләр калдырган Айзирәгем, нишләп әле буш шешәле исерек бер хатын тирәсендә дигән уйларым белән хикәяне укый башладым. Хикәягә биргән эпиграфың гына уйга салды мине. Кара, мин бик җүнсездер дип уйлаган хикәягә эпиграф итеп Коръәннең Юнус сүрәсенең 44-нче аяты бирелгән. Аллаһ кешеләргә берничек тә зулым итмәс, ләкин хуҗасына карашып, кешеләр үзләренә зулым итәрләр. Хикәянең исеме дә юкка гына бирелмәгән икән. Бу исем белән җан өшеткеч вакыйгалар бер-берсенә бик тыгыз бәйләнеп бара. Идәнгә килеп төшкән бу шешә сайгак буйлап дыңгыр-дыңгыр читкә тәгәрәде. Тормыш сукмагыннан нәрсәдәндер качып котылырга теләгәндәй, күңелен бушлык салган әдәм йөгердемени. Бу деталь әсәрнең төп персонажы хатын образының ичке халәтенә ишарәләй. Бушап калган шул шешәнең әйдәм әйтеп ышанмаслык котышкыч йогынтысын, хатынның бөтен тереклеге бар иткән бердәнбер Аллаһы Тәгаләгә тел-теш тидерүендә күрәбез. Бу юлларны укыганнан соң бер авык янә үз уйларыма чумдым. Бу юлгысында мин аны тирәнрәк аңладым. Хәтта аклый да башладым бугай. Хаталанганымны белә торып, әстәгым дидем. Бу бит минем хатын-кызларыбыз өчен иң уйландырган мәңгелек темам. Хикәянең башланып китүендә үк хатынның, геройның Аллаһының бернинди шикләрне белмичә гаепләвен кабул итә алмасам да, исерек хатын ни сөйләмәс дип акларга тырыштым. Шулай да Аллаһыга тел тидерүе бу кадәр дәрәҗәдә үк кирәк булмагандыр. Әйе, ана булу бәхетенә мәхрүм калу котышкы җәза. Үземнең Газзабану романында Гыйззелбанат образы аша моны шулай тасвирлаган да идем. Хикәядә хатынның хыянәте аркасында балалыдан баласыз калган алып сатарның да язмышы яралы. Авторны аның язмышы артык борчымый, чөнки ул аягында нык басып торучы, күңелендә иманын саклаган ир кеше, үз һөнәре, үз эше бар. Беренче баласыннан аерылса да, алда өмете бар. Ишеп тә җанын юата алмаган хатынга бу кеше белән очрашу бик кирәк иде. Никадәр чакырып та дус кызы да килмәгән бит әнә. Алып сатарны күреп, алып сатар сүзләренә карап, хатын акылына килә башлар кебек. Үзен Аллаһы ташлаган бәндә итеп түгел, киресенчә, бу изге күңелле кешене Аллаһы тарафыннан үзенә ярдәмгә җибәрелгән дип таныр да тәүбәгә килер дип ышанасы килә. Алып сатарның бөтенләең белән Алласыз бәндәгә әйләнә күрмә. Югыйсә сине берәү дә аклый алмас дигән соңгы хушлашу сүзен хатын гомере буе күңелендә сакларына да ышанасы килә. Һәм хикәянең язылу максаты да шулдыр. Кешеләрнең бер-берләренә карата битарафлыклары торган сайын арта гына барган бу заманда аеруча хатын-кызны ялгыш, имансыз хәлгә юлга кирип китүдән вакытында саклап калу кирәклеген искәртә бу хикәя. Айзирәнең хикәясе бай, чиста татар телендә язылган, җөмләләре тыйнак, укырга җайлы. Тагын да уңышлы ягы материалны чәйнәп бирми, уйланырга, теге яки бу нәтиҗәне ясарга укучысының үзенә калдыра. Айзирәк әдәбиятка буш сүз белән килми, күңелендә иҗат хәзинәсе бар. Аңар яратып, көтеп алып укый торган үз укучыларын күп булуын теләп калам. Төкле аягың белән, Айзирәк. Мәкалә тәмам. Игътибарыгыз өчен, кадерле тыңлаучыларым, зур рәхмәт. Алдагы очрашуларга кадәр исән сау булып торыгыз.